Кунаклар волонтерларның кулында таныш сүзләр күрә дә елмайып җибәрә, аларны каршы алалар димәк көткәннәр. Волскиска Нидерландтан килгән команда кызыл-сары төстәге киемнәре белән аерылып тора, үзләре белән җиңү символы арыслан да бар. Истәлекле урыннарны күрәсе килә. Казан турында ишеткән бар, әмма бүген ял итәргә дә кирәк. 5 сәгатьлек юл нык ардырды. Кунаклар тиз генә автобуска утыру юлын кайгырта, әмма камера каршында арулары онытыла, хәтта истәлекле бүләк тә тартып чыгаралар. Oh, thank you. Yes. Very much. It's the first present. I think we are going on Экскурсияләргә барырбыз дип уйлыйм. Бер мәктәп, бер ил проектында да катнашабыз. Калганын күз күрер. I think a little sleep and then we go. Ширем итеп алырга кирәк. Юл ардырды бит. Шуннан истәлекле урыннарга барасың килә. Казан турында мин берни белмим, әмма ул миңа инде ошый да башлады. Аэропортыгыз менә дигән. Монысы инде Көньяк Корея командасы кулларында самолетта йоклый торган мендәрләр. Йокы туйган йөзләре көләш, ашыкмый гына фотога төшәләр. Кемдер шатлыгын яшерә алмый. Казанны китаптан күреп, кичкенәдән үк Татарстанга сәяхәт кылу хыялы бүген тормышка аша. Минем вертолет заводын күрәсем килә, аның җитештерү куәте турында күп ишеткәнем бар. Һәрбер команда җиңүне үзенчә чакыра. Кемдер онытылып, җырлый, бии гимн башкара. Кемдер кыскалыкта ысталык дип хөр тавыш белән ике сүз әйтеп куя. Август азагында бар юллар Римга түгел, Казанга илтә. Чөнки нәкъ менә Татарстан баш каласы эшче һөнәрләр дөнья чемпионатын кабул итә. Төрле илләрдән килгән катнашучыларны волонтерлар каршы ала, соңыннан алар менә бу автобусларга утырып, Универсиада авылына юл тота. Әле бүген кичкә Казан, Һиндстан һәм Монголиядан килгән катнашучыларны да каршы алырга әзер. Алия Хәйретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.